Нормальный сорау бир только. Эстрадада розовыйлар бармы? Розовый кешеләрме? Мин белмим, күргәнем юк розовыйларны. Хәзерге җырчыларга нәрсә җитми дип уйлыйсың? Акча җитми. Тагын? Дер дип уйлыйм. Юк, талант кирәкмидер дип инде Әнвәр Нургали шулай дигән. Сәхнәдә сәхнәдә хәзер тавыш кирәк түгел дигән. Римма Никитина кебек җырлап күрсәтә. Мин Риммага күп әйткән булды, җырлама, пожалуйста, дип тыңламады. Укыган вакытта да. Көләсең соң син. Юк, дөресен әйтәм ич инде. Илсаф, Юк, хәзер- кермә инде монда. Ну, Хәзер будешь- җырчыларга акча кирәк дидем, акча бирәм. Ә ничек тиз арада ябыгып була? Или бик каты авыртырга кирәк или. Миңа андый сорау бирмә, бинариска бир әнә. Бер кызык сорау, димме? Кайда хатын-кызларда иң бөдрә чәч? Ай, я не выдержал. Аяз! Бөдрә чәч? Белмим дим. Африкада. Менә дөрес. Рәхмәт, яме. Рәхмәт.